Шулай шул, баянда әлбәттә Айнур Мұратов. Туған жері бізде шул, өскен жері бізде шул, туған тілде сөйләшмейше саташабыз бұғай шул. Шулай шул, әйе шул, ялғашабыз бұғай шул. Шулай шул, әйе шул, руслашабыз бұғай шул. Үйде бұға сөйләшәкте, балалар сөйләшмей шул. Бала тәрбиялим дисәң, аңа үзең үрнәк бул. Әйе шул, шулай шул, киләчәкне уйла шул. Әйе шул, шулай шул, үзең милләттәрвар бул. Үзебезнең балаларыбызга сеңдерик әлем. Милләтне яратып, телебезне яратып яшик. Туган телләр йылы булгач, искә төште бугай шул. Һәр киләсе елларда милләтеңә туры бул. Әйе шул, шулай шул, горурланыр милләт бул. Әйе шул, шулай шул, телебез татлы шул. Әйе шул, шулай шул, unutmazsa direk şul. Әйе шул, шулай шул, сеңдерергә кирәк шул. Әйе шул, шулай шул, билле булып билле бул. Әйе шул, шулай шул, чын күңелдән татар бул. Чын күңелдән татар бул. Рәхмәт, Айнур. Бик зур рәхмәт. Шәп.